Исәнмесез, бу бишле шоу һәм сезнең белән мин Василя. Бүген бездә кунакта Кәрим Тинчурин исемендәге театр артисты Артем Пискунов. Исәнмесез. Һәм икенче татар гимназиясе укучылары. Һәм без башлыйбыз. Артем, исәнмесез. Исәнмесез. Ничек сезнең хәлләрегез? Яхшы әлегә. Әлегә яхшы. Сорау бирә башлаганчы. Артем, кайчан соңгы тапкыр мәктәп партасы артына утырган идегез? Укыргамы? Әйе. Былай мәктәпләрдә яшәдек инде без. Спектакльләр куеп, анда парта артында утырга туры килгәндер. Мөгаен инде дәрескә 2004 елны бетердем мин мәктәпне. 9 сыйныфтан киттем. Менә шуннан чыгып чыгарыгыз инде 2004-тән күпме була? Монда 6. Шактый булган инде. Монда шактый. Монда 11-17 ел элек мәктәпне тәмамлаган. Шулайрак булган. Әйе. Менә сизәсездөр, мен математика бик Математика бик ничек? Бик ничек, Артем? Әйтеп беттер. Аксый. Аксый. Бердә бер шума. Мин бер беләм. Мин акча гына шуклый беләм менә. Иң мөһимен белгәнсең инде син. Иң мөһиме. Хәзерге заманда. Әйе, сиңа тагын нәрсәгә мәктәп белемнәре иң мөһимен син инде белгәнсең. Мәктәп белемнәре әлбәттә кирәк. Мин бит гуманитарий. Шуңа күрә. Димәк, синең яраткан фәннәрең рус теле, әдәбияты, татар теле булгандыр. Рус әдәбияты, татар әдәбияты. Рус теле бик яратып бетермидем мин. Минем диктант ягы бик аксый иде. Хаталы язайдыңмы? О, мин бер сүздә шмата ясарга мөмкин. Хәзер ничегрәксең? Хәзердә шулай ук. Аңлашылды. Ярый, сиңа бик зур рәхмәт безне тапшыруга килгәнең өчен. Бүген биредә без рус әдәбияты да, татар әдәбияты белән дә танышмаячакбыз, чөнки бүген 1нче сыйныфтан алып 6нчы сыйныфка кадәр мәктәп укучыларына бирелгән биремнәрне башкарып карыйбыз. Һәм инде синең әлбәттә нәкъ менә бу 1нче 6 елда мәктәптә алган белемнәрне тикшерәчәкбез. Һәм мин синең көндәшеңне тәкъдим итәм, безнең Сәфинә. Сәфинә, сәлам. Исәнмесез. Сәфинә безнең 1нче сыйныфта укый, шулай бит? Әйе. Ошыймы син мәктәптә укый? Әйе. Сәфинә, әйт әле, синең яраткан дәресләрең бармы? Бар. Нинди дәресләр ул? Технология. Технология. Технологиядә сез нәрсәләр эшлисез? Шигүшигәләрдер. Артем, син шигү чиктеңме әле технологиядә? Шигүшигә беләм. Бик шәп. Менә бит Артем абыем шигү чигә белә икән. Әгәр дә сиңа ярдәм кирәк булса, син аңа мөрәҗәгать итә аласың, шулай бит? Бик гади генә авырын чигә белмим. Аңлашылды. Сәфинә, кара әле, безнең менә бүген шундый зур кунагыбыз бар. Син бу абыйны беләсеңме соң? Юк. Ярым, белмәм. Инде, әйе. Беләсеңме нәрсә? Бүген без менә мәктәпкә сезгә кунакка килдек һәм без бирәбез бер төрле биремнәр. Сиңа һәм менә бу Артем абый. Артем абый мәктәпне бик күптән тәмамлаган. Ул онткан инде мәктәп нәрсә икәнен. Без хәзер тикшереп карыйбыз, хәтерли микән ул, юк микән. Син безнең әле укучы буларак мәктәптә укыйсың, шуңа күрә синең белемнәрең инде шәт яхшыдыр, яхшырактыр дип ышанасы килә. Әйдә карыйбыз. Димәк, безнең 1нче сыйныф әйләнә тирә дөнья. Рәсемнәрне кайсында тере табигать, кайсында тере булмаган табигать сурәтләнгән. Артем, Мин аңлашылды, монда берничә вариант булырга мөмкин име? Тере дөнья. Икесе тере түгел, сиңа шундый подсказка. Рәхмәт. Кирәк идеме? Да, яра. Кирәк идеме шунсы? Беләсеңме, әйләнә тирә дөнья дигән фән бар идеме сез мәктәптә укыганда? Хәтерләмим. Чөнки ул юк иде. Чөнки булмагандыр. Мин сиңа әйтәм шундый сер, чөнки ул юк иде. Чөнки әйләнә тирә дөнья фәне әле генә барлыкка килде. Элек ул природоведение дип атала. Менә бит. Табигать белеме. Әйе, табигать белеме дип атала. Без беләбез, синең белүең кирәк ич безгә. Так, булдымы, Сәфинә? Әйдә, җавапларны тикшерәбез хәзер. Башта кемнекен карыйбыз? Әйдә башта Артем абыйныкын карыйбыз. Ул хәзер синнән күчерә дә әйтә, мин белдем. Әлбәттә, мин күчерергә бик яратадыр инде. Аңлашылды инде, күчерергә яратканың. Әйдә, ничек? Кайсы агач белән күбәләк тере шулай дигән тере табигать. Әйе. Точно шулаймы? Шикләнмисеңме? Юк, шикләнмим. Ярар. Шулай.
инде. Оқытушы апа. Нәқ шулай. Молодец, бірінші сыйныфны яхшы беләсең икән. Тірі булмаган табигать кайсы? Әлбәттә ул чәйнүк. Ага. Чәйнүк дисең? Алла кызык сөйләшәсең син. Чәйнүк. Чайник була ул, ничек була ул? Сездә чәйнүк диләрме? Чәйнүк Ә диләр. син кайсы яклардан? Муслим ягыннан. Анда шулай Миндә сөйләшәләр. бик күп төрле яклардан алымнар бар. Синдә. Син нәрсә, төрле якларда йөри-йөри, иң Әлбәт. шәпләрен үзеңә туплап, Әлбәт. хәзер менә шушындый рәвештә сезнең каршыгызда Артем Пескунов рәхим итеп каршалыгыз алкышлар белән. Шулай дип әйтергәме? Һәм әлбәттә менә бу татарча ишкыш буладыр инде. Әйе. Ишкыш. Самолет. Әйе, дөрес. Синеке дә шулаймы? Әйе, дөрес. Сәфинә дә безнең дөрес җавап биргән. Димәк, безнең беренче сыйныф укучыларына бирелгән сорауга Артем да, Сәфинә дә дөрес дип җавап бирделәр. Һәм исәп 1-1. Без дәвам итәбез. Артем, ничек синең рус теле белән хәлләр? Кимишин мен бик без наты Рус теле белән. рус теле белән Ләкин ничек кенә наты булса да, хәзер безнең рус теле дәресе, шуңа күрә рус теле дәресендә без бардык русча сөйләшәбез. Мы говорим только на русском языке, Артем. Хорошо. Получится? Да, думаю, да. Артем, вы нервничаете или мне кажется? Я нервничаю. Да? Хорошо, ладно. И- Нервничайте. Да, Вы прям нервничаю. нервничайте, так и нужно, потому что, Артем, с вами сегодня Самат играет. Как тут не нервничать? Конечно. Вообще. Сразу видно, человек отличник. Конечно. Человек хорошо учится, знает русский язык. Да, Самат? Рус тілін яратасың ма? Ярат. Мен сен хәзер бирем. Шунда тиз генә дөрес җавапны язырга кирәк булачак, яме? Менә, сиңа да бирәм, Артем. Спешите. Вставьте где надо мягкий знак. Вам дано предложение. Әйе, шундый хәреф бар, Артем, мягкий знак дигән. Мягкий знак. Әйе, рахмет. Самат, тебе понятно задание? Да. Все, ты поставил куда надо мягкий знак? Поставь матуром. Мында кирәкме? Юк, а мында? Давай, поставь куда надо. Ука әле менә бу предложениене. Артем, син җырлыйсыңмы? Җырлыйсың, короче. Ладно, хәзерлатабыз. Яраткан җырың бармы соң? Бу яздыра. Язамы бу? Нам надо с ляпами сделать это. Ну, конечно, с ляпами надо все писать. В последней передаче, Артем. А, да? Надо Я было. попал. Я последний. Прямо Последний тоже. декан. Все, молодец. Я рехаться на страшно. Так, все, шыпырт. Дәрестә отырасыз түгелмесең сез? Урысча сөйләп. А мы продолжаем. Время, которое было выделено на исполнение задания, завершилось. И мы проверяем, правильно ли смог выполнить данное задание наш Артем. Самый главный ученик сегодня, да, Артем? Наверное. Артем, расслабься, я хорошая. Я тоже. Ты что нервничаешь? Ну, я всегда нервничаю. Понятно. Сен сахнага чыгып ничего ойнайсың? Это не для камеры. Нормально ойнаймын. Вроде нормально, полчаса. Спешите вставить где надо мягкий знак. Я поспешил. Ты поспешил? Да, брат искал в лесу грибы. Брать мухоморы нельзя. Ну, здесь... Я не знаю правила, просто я поставил. Я плохо знаю правила. Правила никто не спрашивал. Главное, чтобы ты правильно ответил. Да. И у тебя правильный ответ, ты молодец, ты получаешь еще 1 балл. Самат, как у тебя? Самат тоже молодец, тоже. Димәк, безнең егетләребез түгел итеп рус теленнән биргән биремне башкардылар һәм һәрберсе берәр балга ия булдылар. Гомуми исәп 2-2. Ә без дәвам итәбез. Һәм 3нче сыйныфта безгә Артемга каршы менә шундый батыр кую егетебез уйный. Шулай бит. Исемең ничек синең? Замир. Зәмир. Зәмир, синең бу абыйны күргәнең бармы? Юк. Кем ул? Зәмир, син мәктәптә укырга шуймы? Әйе. Яраткан фәннәрең бармы соң? Әйе. Ничәү? Математика, физра, технология. Булдым. Әйе. Яраш. Зәмир, син математиканы яхшы беләсең димәк. Әйе. Мин сиңа математикадан бирем әзерләдем. Яме? Әйе. Аңлашылды. Артем,
Әйе. Сезнең математика белән хәлләрегез ничек? Әйтемче, мин акчага чыкты белән. Монда акча турында түгел. Бирем. Саннар ярый инде сиңа? Ярый, саннар ярый. Артем, әйт әле, ә син менә кичкенә вакытта кем булырга хыяллана идең? Мин бик күп эшләргә хыяллана идем. Мин ниндидер определенный. Мин хыялыма ирештем. Мин ниндидер определенный хыялыман кем булырга дигән теге определенный профессиям юк иде. Күп кырлы шәхес. Шәхес дип әйтеп була, күп кырлы кеше теге. Беләсеңме, мен калса шәхес. Чөнки сәхнәгә чыгып, ниндидер образга кирип, алай гына да түгел, шул образның, шул кешенең, шул әсәрнең тирән эчтәлеген тамашачыга җиткерә алган кеше, үз фикерен әйтә белгән кеше, ул инде шәхес, һичшиксез. Җиткерә алганмын икәнсең, белмим бит. Җиткерәсең, честно. Җиткерәм. Беләсеңме, сәхнәдә әлбәттә син бик дөрес төгәл итеп җиткерәсең, рольләрең бик матур, барыбыз да карап барабыз. Ә менә математикада ничек син үз фикереңне җиткерерсең? Ничек син хәзер биремнәрне шишәрсең? Ансын инде карарбыз. Менә монда авыр булмаган мисаллар, буш урыннарга тиешле саннарны куеп чыгыгыз. Булдымы, Артем? Әйе, булды, бугай. Булып чыктымы? Чыкты. Ярар. Хәзер тикшерәбез. Замир, синеке булдымы? Димәк, безнең бирелгән вакыт чыкты һәм без укучыларыбызның, катнашучыларыбызның никадәр математиканы төгәл белүләрен тикшереп карыйк әле. Замир, авыр булдымы бу биремне эшләүе? Әйт әле дөресен генә. Юк. Авыр булмады, бик җайлы бирем бу. Синең барысы да дөрес, син барысын да бик төгәл башкаргансың. Димәк, син укучылар командасына тулы бер бал алып киләсең. Дөрес. Артем, барысы да дөрес. Рәхмәт. Сиңа бер бал. Без дәвам итәбез. 3нче сыйныф математика нәтиҗәләре буенча укучылар командасына 1 бал һәм Артемга 1 бал бирелә. Гомуми исәп 3-кә 3. Һәм 4нче сыйныфта Артемга каршы менә шундый матур кызыбыз килгән. Исемең ничек синең? Наилә. Наилә. Сиңа 4нче сыйныфта укушыймы? Әйе. Карале, син бит инде 4нче сыйныфта укыгач, бу бит чыгарылыш сыйныфы. Димәк, җаваплылык өсте инде, шулаймы? Дүрттән алып кая чыгалар. 5-кә чыгалар, Артем. Бердән дә 3-кә чыгалар, 2-гә чыгалар. Инде бу нинди? Алар башлангычны тәмамлап, өлкән сыйныф укучылары булалар. Ә син 4нче сыйныфта укыдыңмы? Син алмадылармы? Әйе, дүрттә укып тормас син. Бик акыллы 4-тә. Шундук 5-кә күчерделәр мине. Син 3тән шундук 5-кә киттең. Әйе. Күрәсеңме, менә Артем абый 4нче сыйныфта укымаган. Димәк, ул 4нче сыйныф биремен белми булырга тиеш. Хәзер без аны тикшереп карыйбыз. Наилә, татар теленнән сиңа бирем. Артем сиңа шулай ук бирем. Да А хәрефе дигән хәтта. Ике сүздә дә авазлар саны хәрефләр саныннан күбрәк булган сүзләр рәтен билгелә. Бирем аңлашыламы, Наилә? Ручка кырыенда билгели аласың. Кайсы рәттә монда төрле сүзләр бирелгән. Ике сүздә дә авазлар саны хәрефләр саныннан күбрәк булырга тиеш. Авазлар саны хәрефләр саныннан күбрәк булган сүзләр рәтен. Ике сүзенең дә Менә монда 4 рәт сүз бар. Күрәсеңме? 4 рәт сүз. Димәк, ике сүзенең монда икешәр сүз. Ике сүздә дә авазлар саны хәрефләр саныннан күбрәк булырга тиеш. Беләсеңме, Наилә, җавапны? Билгеләп куй шунда ручка белән. Менә укыган кеше инде. Бер чиләк сыйык сөтне эчте дә битерде дигән мәкаләне беләсезме сез укып җапа? Юк инде, каян белим. Менә ярый син әйттең әле. Эше бетергәнең бар әле бер чиләк сыйыр сөтен? Юк, мин бит алмалай. Мин сыйыр сөт түгел, сыйык сөтне диләр. Сыйык. Сепарат аша үткән сөт була. Артем, мәктәп еллары белән истә калган иң кызыклы вакыйга, иң күңелдә калганы нәрсә? Мин әйткәнемчә, без 5 малай булгач, безнең кызыклы вакыйгалар шул хәтле күп булды. Шуңа күрә мин аларның аерып кайсын гына сөйли алмыйм. Алар бик күп. Әйтәм өчен менә музыка, кызык вакыйга түгел инде ул. Музыка укытучысы безнең дәрестән менә елап чыгып киткән. Мин хәзерләнәм шуның өчен хәзердә. Музыка дәресенә ничектер без шундый бик дәресмени ул. Шулайрак карыйдыр, ләкин соңыннан миңа бик авыр булды. Чөнки театр училищесына килгәч, яңадан музыка белән шөгыльләнергә туры килде, яңадан өйрәнергә барсын да ноталарын
Шуңа күрә мин гәрләрнән һәм гафу үтенәм. Безнең тапшыру аша. Укытучымнан. Ondan soň benim yakın dostum Anatoliy isimli biz bir saat bir kilometr bir çakırım yol ötedik. Şu bir çakırım yoluna bir saat qaytadır yani bilen. Oynuş şulay yok. Bizden bir көп buldu kızık haller. Sizin çıgarılış kişisi de özünçelikli bulgan. Çıgarılış kişisi bizden bulmadı. Mектеп шуның хәтле җиңел сулап куйды ки, безгә хәтта чыгарылыш кичәсе. Юк, шундый булды. Без 5 малай гына укыгач, безнең бөтенесе китергә булдылар 9-дан. Чөнки шундый егә дигән куркыныч әйбер якынлаша иде шул заманда. Без 11-дә егәгә эләгергә тиеш идек. Шуңа күрә безнең бөтенесе китергә уйладылар. Һәм мин дә китергә мәҗбүр булдым. Чөнки мин әгәр дә бер үзем генә калсам, Бер үзең генә укытучыны җылатып мин вундеркид юк, җылатмасам инде мин вундеркид булыр идем. Күз алдына китергез, гел үйшин эшләп китергә кирәк. Гел сине генә сорыйлар. Миннән генә сорыйлар. Син шул бер үзең каладан куркып. Ул да бар, ул ягы да бар. Ләкин әлбәттә син Казанда укыгансың ич. Юк. Кайда? Юк, 9-дан соң. 9-дан соң Казанда. Әйе, син Мөслимнән Казан ерак ич. Ерак. 9-ны бетереп шулай чыгып киттеңме олы юлга? 9-ны бетереп чыгып киттем, җәйе белән. Яралы манасы җәйе килгән ич Мәскәүгә. Дәсез икән әле. Так, бирелгән вакыт чыкты һәм без җавапларны тикшерәбез. Наилә, ничек синең җавабың? Әйт әле безгә. Нинди хәрефләр, нинди сүзләр? Уян һәм аю. Әйе, дөрес. Монда авазлар саны күбрәк. Шулай бит Наилә төп төгәл җавап бирде, бик тиз арада гына. Артем, сезнең җавабыгыз ничек? Шулай ук А варианты. Ләкин анда әле В да бар иде, Г да бар Анда иде. бик күп иде. Мин бит аңламадым сорауны. Шуңа күрә сез аңлаткач бик төшендер. Синеке дә дөрес. Татар теле буенча укучылар да, Артем да дөрес итеп җавап бирделәр. Һәм укучылар командасына Наилә без тагын бер балл алып килә. Артем шулай үзенә тагын бер балл алып килә. Һәм безнең гомуми исәп 4-кә 4. Бишенче сыйныф математика. Кабаттан Артемның сораулары буенча махсус аның яраткан фәне акча санарга яратам диде. Менә хәзер тагын санап карыйбыз инде. Һәм Артемга каршы безнең менә шундый матур, тәртипле, акыллы кызыбыз уйный. Синең исемең ничек? Минем исемем Мәликә. Мәликә. Син мәктәпкә йөрергә яратасыңмы? Чынлап кына әйт әле безгә. Әйе, бик яратам. Тагын кайда йөрисең? Мин музыкаль мәктәпкә йөрим. Музыкаль мәктәпкә йөрисең. Ә нинди инструментта уйныйсың син? Мин инструментта уйнамыйм, мин җырлыйм. Син җырлыйсың. Матур итеп җырлый беләсең димәк. Ошыймысың сиңа җырлавы? Әйе. Конкурсларда катнашканың бармы син, Мәликә? Конкурсларда җиңгәнең дә бармы? Молодец. Артем, күрәсеңме? Күрәм. Мәликә музыка мәктәбенә йөреп, матур итеп җырлый да белә икән безнең. Ә син бу абыйны беләсеңме, Мәликә? Юк. Яра. Бу мәктәптә мине берәү дә белми. Ник сез мине монда чакырдыгыз? Мәликә, беләсеңме, безнең Артем абый шулай ук матур итеп җырлый белә. Юк инде. Җырлатабызмы? Ник кешене Кешегә ялганлыйсыз? Җырлатабыз? Әйтегез. Җырлатабызмы? Артем, син ничек каршы киләсең шундый матур кызга? Әйдә бер Сез күпләп. беренче ялганладыгыз, мин җырлый. Син үзең әйттең. Нәрсә Музыка белән шөгыльләнә башладым, театр училищесында дидем. Юк, анда бит Тукта, син җырлап- ноталарны гына өйрәнү. Ноталарны гына белә икән. Җырлый да белә. Именно до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Менә Син шулай беләсеңме аларны? Нотный станның теге нем ключ. Син җырчы рольләрең юк штеле? Җырчы рольләрем Юк инде, җырлый торган рольләрең. бар. Давай бер куплет синнән. Нинди җыр кирәк? Ну, Хәлил партиясы инде нинди булсын? Хәлил Или пар- Булатныкы? Монда Булат, токытлар. Булат кайткан, бүләк алып кайткан. Булатны калай түгел, Мәйсәринеке бит бу. Юк. Это же Кашкыннар җырлый. Булат үзе нәрсә җырлый? Дусларым, Шахтада йөрдем. Сагынып кайттым. Дусларым, ерак илләрдән. Та-та-там. Битте. Булды. Булдымы, Мәликә? Менә шундыйрак. Аңлашылды, бик зур рәхмәт. Мәликә, син безгә җырлап күрсәтәсеңме соң? Юкмы? Яра, җырлама. Сиңа җырламасаң да ярый. Ә менә Булат партиясын ишетәсе килгән инде. Парашютчы башта парашютын ачмыйча 38 секунд оча. Аннары парашютын ача һәм парашютын ачмыйча очканга караганда 1 минутка озаграк оча. Парашютчының төшү вакыты күпме дәвам иткән?
Demek berilgan vaqt chiqdi, ham biz dürüst javoblarni tekshiramiz. Artyom, parashutchining ishini qildingmi? İyi. Nishik? 2 minut da 16 sekund. Молодец, Artyom. Bu bek dürüst javob, lekin sening shishilish da yo'qmi? Anglashilmaydi bir narsada. Men Kubay birine boshimda shishirga yaratam. Молодец. Dürüst javob. Nishik shishganingni bilmasak da, Bilmay eng qolsin, muhimi, javobi dürüst ham senga tag'in bir ball Rahmat. qutlaymiz. Sening nishik? Benim de 2 minut 16 sekund. Mine, молодец. Kishi mana shortini yozgan, butun misollarini yozgan, dürüst etib o'qlar bilan ko'rsatgan, ham shishgan. Молодец matrum, senikida dürüst. Bunday kishilarga menga g'ajablandim, men saqlandim bu kishilarga. G'ajablandimni aytib, g'ajablanuvni davom etishaksan oxirisi. Ayyi. Olg'a tabada. Shulaymi? Demak, matematika bo'yicha Artyomda ham bizning o'quvchimizda dürüst etib javob berdilar, ham umumiy hisob 5 ga 5, 50 ga 8 hisob bilan boramiz. Devam etamiz. 6-sinf biologiya. Dip ağır suab qo'ydi bizning Artyom. Bugün biyologiyani yaratadirim. Diring. Dirim. Hozirda yaradim biyologiyani. Qiziqsanam, ilk shunday kitoblar bor edi. Hozirda bordir endi. Я познаю мир degan. Ular 50 tom. 12 mi shunda 15 tom. Bek ko'p endi. Ham men shularni o'qib chiqqanim zamonasida. Demak, sen borisini bek yaxshi bilasan. Yo'q. Borisini bek yaxshi bilgan kishi yo'qdir. Hozir qoraymiz. Ne qadar yaxshi bilasan ekan 6-sinf biologiyada beriladigan birimlarni, ham senga qarshi bizning mana shunday motor, suluv kundashimiz. Salam. Nechik sening isming? Leysen. Leysen. Sen biologiya fanini yaratasizmi? Yaratam. Siz nechanchi sinfdan beri o'qiysiz biologiyani? 5-sinfdan beri. Demak, sen endi 1 yil o'qib, hozir endi bilimlarini to'plab 6-sinfda o'qiysan, shunday deb. Aytali Leysen, sen tag'in maktabdan tashqari narsalar bilan shug'ullanasan. Men voleybol bilan shug'ullanaman, ham bir necha yil o'tdi. Yuz bilan shug'ullandim. Yuqoridan birinchi o'sha o'shadim. Yasab ko'rsatib. Ham velosipedda yurib. O, bek shart. Demak, sen yo'l yurish qoidalarini bek yaxshi bilasan endi. Bek yaxshi. Artyom, aytaylik, mana bizning 2-tatar gimnaziyasida o'quvchilar darsdan tashqari bek ko'p turli aybirlar bilan shug'ullanadilar. To'garaklarga yuriylar, muzika maktabiga yuriylar. Sen darsdan tashqari biror qoida yuriydingmi? Men avval Yigitli avulda o'sdim. Ham bizning darsdan so'ng saroyda kutib turadir. 2 siyir, 10 sariq. Hayvonlar dunyosida to'garak. Hayvonlar dunyosida to'garak. Shunga ko'ra bulg'ali ideandiy vaqtlar voleybolga erishtirgan edik, lekin u buladiriye qorong'i tushgach, kechki soat 5larga, 6larga bizning shunday to'garaklar uyushtirarlar endi. Turizm degan to'garak bor edi. Shunga yeridirim, yaratadirim. Obuji falan yaratadirim. Obuji hozir bormi ekan endi? Bilmayman, bormi har obuji? Bor. 8-sinfdan boshlanadi. 8dangina boshlanadi. Anlaşıldı. Berilgan atamalardan hayvonlar dunyosini o'rgana turgan fanni belgila. Botanika, zoologiya, biologiya, mikologiya. Bormidir javob? Bor. Demak, Aydar Artyomdan so'raymiz boshda. Artyomning fan hayvonlarni o'rgadi. Bu naq sening tema bo'lgan bu. Men zoologiya deb o'ylayman. Sen durust o'ylaysan, Artyom. Rahmat sizga. Молодец. Mana bu. Sen shular zoologiya deb o'ylaysan. Aytaylik, sen bu obuni bilasanmi? Korreksiya bilan o'qidim. Nihoyat. Bir kishi seni. Yo'q, bu anda da fotolar Koreya teatrida meni ko'rishga albatta mumkin bo'lgandir, lekin bek siyrak. Mana shu siyrak vaqtingni ko'rganlarda endi. Siyrak vaqtda Tinchurun teatrida ko'rgansindir balki. Teatrga yorisizmi siz? Sen bilan Tinchurun teatrina yurganingiz bormi? Bor. Bu artist. Aktyormi, artistmi? Men sizni bilaman. Siz deysan, maktabda o'qiysiz. Voleybol bilan shug'ullanasiz. 6-sinf Artyomda bizning Leysenimizda durust etib javob berdilar. Ham ikkisine de birer bal beriladi. Bizning umumiy hisob 6ga 6. So'rag'iz? Mikologiya narsa uchun javob beradi. Ana shu o'ylaysan Leysen, mikologiya narsa. Bildingmi, Artyom?
Менә син сарайда йөргәнсең. Юк, мин Гөмбә җыеп йөрмәгәнсең. Мин гөмбә җыярга шулай яратам. Менә мин шулай белмәгән әйберләрне сорарга яратам. Бик Мин яхшы. бик кызыксынучан кеше. Бик яхшы. Ярар. Шулай итеп, безнең бишле шоу тәмам. Без Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче татар гимназиясенә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Шулай ук Артем сиңа, безнең янга килгәнең өчен, безнең укучылар белән көч сынашканың өчен дә бик зур рәхмәт. Бүген син дә чын бишлегә лаек. Менә сиңа тәмле бишле. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Шакырганыгыз өчен рәхмәт. Бик акыллы балалар, мин моңа бик куанам. Үзем дә зрәк тикшереп карадым, чыннан да каушадым бераз. Мин гомумән укытучылардан әзрәк каушыйм, шуңа күрә бер сынау булды, чыннан да бик кызыклы булды, рәхмәт. Сау булыгыз. Пока-пока.